Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры сүнгән йылдызларны кабат кабыза. Тапшыруларыбызның берсендә инде бу уңайдан без сүнгән йылдызларда катнашучы яшь артистларны чакырган идек. Бүген исә безгә кунакка Лилия Мәхмүтова белән Гүзәл Гарәпшина рәхим иттеләр. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз? Исәнмесез, кызлар. Хәерле иртә. Инде сезне менә тамашачыларыбызга кызлар дип тәкъдим итүем юкка гына түгел. Чөнки инде сез спектакльдә сүнгән йылдызларда әбиләр ролен башкарасыз, шулаймы? Шуннан бу спектакль безнең 1999 елда беренче мәртәбә куелган иде. Һәм анда без әлбәттә Гүзәл белән кызларны уйнадык. Менә ничек бит гомер бара, еллар уза, ләкин без үзебезне бер дә әби итеп хис итмибез. Гүзәл ого. Шуңа күрә кызлар дидем инде. Biz әбиләр образын башкарабыз. Әбиләрне түгел, әбиләр образы. Ләкин шулай да ничек бирелде соң сезгә менә бу әбиләр образы? Гүзәл ул беренче әбин уйнамый. Мин бераз кияүләрдә бит инде күргәнсездер, ширканчык алган идем. Әмма ләкин кияүләрдә ул теге хәзерге заман әбисе, яшьрәк әби иттереп без аны шулай заманча әби. Ул бик авыр булмады инде. Бу бит инде классика ни әйтсәң дә Кәрим Тинчурин, аннан соң Фәрхи Түти әле ул им тымшы шундый тискәре образ бит инде, тискәре образ. Уйнаган артистларны тамашачы бик яратып бетерми, шуңа күрә. Алай димәгез, кайберләрен бик яратып. Хәзер инде халык аңлы. Элеккечә теге артист үлсә үлде дип ышанып утырмыйлар бит инде хәзерге заманда. Хәзер бит инде халык аңлы инде. Йомырка ыргытырлар дип өмет ыргытмаслар дип. Алай димәгез, Зифасында анда имтим каршылыкларын шулай бик яраталар. Менә бу бит инде вакыйга бара 14нче елда. 25 ел солдат хезмәтенә җибәрәләр. Җегетләрне уйлап карагыз. Менә бит әле 1 елга да җибәрәсе килми балаларны. Әйбәт. 25 елга шул солдат хезмәтенә китмәсен өчен имтимчы ул вакытта врачлар булмаган. Ишан хәзрәттән авырсалар, тәлинкә яздырып, суфидан яздырып эшкәннәр, имтимчы карчыклар дару ясап үләннәрдән биргәннәр, шундый заман бит инде. Менә шул Фәрхи Түти менә шул дару агудыр инде ул ясап биреп, бик күп җегетләрне солдаттан калдыра. Ни сәрвәр әйтә, бөтен кеше шулай кала бит, сөйгән ярын солдатка җибәрәсе килми 25 елга. Әйдә инде ди, салыйк инде ди. Мәҗбүри менә соңгы бирнәлекләрен, күлмәкләрен, сөлгеләрен биреп Фәрхи Түтигә шушы агуны сатып алып сөйгән ярына шуны сала. Бик гыйбрәтле, бик фаҗигале, бик писсы бит инде Кәрим Тинчуринның. Шуңа да карамастан халык ярата. Анда теге аулагы күренешләре бик кызык. Комедия, хәзер комедияга кирип киттем инде. Менә шушы Фәрхи Түти үзен начарлык эшлим дип белми ул. Мин ди яхшылык эшлим ди. Мин ди менә былтыр ди 15 җегетне калдырдым ди. 15 җегетнең беренчәсе үлә бит. Тәкъдирендә язылгач ди. Тәкъдирендә ләүхул мәхфузда язылган гашти үлгәнне ди миннән күрәләр ди. Мин ди яхшылык эшлим ди. Әлбәттә, бер карасаң шулай. Чөнки монда инде 25 ел дип әйтик инде гомер узган, кайткачында аның инде беркемгә кирәк калмый. Исмәгыйль әйтә, ярар ди, мин ди патша кулында үлгәнче, әгәр андый-мондый үлсәм ди, бәхил бул ди, бәхилләшә, алай-болай үлсәм, былай үлүем, синең кулыңда үлүем минем яхшырак дип ризалаша Исмәгыйль. Менә Лилия, синең инде образларың тамашачылар бик яхшы хәтерлиләр, иҗат иткән бит сәхнәдә. Шулай ук беренче тапкыр бу әби карчыклар ролен. Ничегрәк? Минем өчен әйе. Күчеш авыр булмадымы? Булай дип аңлатыйм инде мин. Артист халкы бит инде ул шундый кеше, зависимый дип әйтим урысча әйткәндә. Әлбәттә, нинди роль бирсәләр, шундыйны уйнарга тиеш. Шуңа күрә минем өчен бу әби роле беренче роль. Минем өчен бик сәер тойылды инде. Бездә бит инде мәртәбәле олы артистларыбыз бар. Нишәп аларга бирмисез дигәч, гомумән безнең бу спектакльдә уйнаучы артистларыбыз барысы да яшьләр. Теге 20нче гасыр башында ул Сәрвәрнең әбисе бит инде син аны уйныйсың гына каршылыкны. Әбисе дә 50-55 яшьләрдә булгандыр инде.
көп дегенде. Шулайдыр, әйе, ул әле 60-тан артық болмаған. санапта қарадым, әйтем, 16-да Кияуге шықса, 17-де тапса, шулай ук, аның қызы шулай ук 16-да шығып, 17-де тапса, шулай 34 деп санадым, мен өзімше тағын сәрверге 16 яш болса, деп, шул бір 48 яшлік, 50 яшлік әбей болып шыға енді, шыннан да. Біздің міне, олар үй көрінішлерінде ойнаушы барысы да бірінші курс студентлары, шуңа көрә инде Рашид Галич инде безнең режиссерыбыз бердә бер шылмагыз. Сез анда булай да олы күренә, яшь күренмисез диде. 15-16 яшьлекләр. Безне генә бетереп килгән беренче курс студентлары менә яшьлек аңкып тора сәхнәгә алар. Алар белән эшләү ничек бирелде сезгә? Без бит алар белән анда бик шагылыш юк безнең анда. Айрым сәхнәләр. Айрым сәхнә улай. Безнең менән бу спектакльне әлбәттә инде Рашид Галевич куймады, аны ул контролировать итеп кенә бара, аның куючысы, аның укучысы Резидә Гарипова. Менә ул да беренче спектакльне генә куя түгелмесең икән. Беренче, икенче аның бит шулай беренче адымнары. Менә Йосыф Зөләйхада ул ассистент булып торды. Хәзер инде менә үзенә шунда. Менә ничек яшь режиссерлар белән эшләр. Ул менә Рәшитнең Мулла Галиевичнең укучысы булгач, Рәшитнең алымнары белән эшли, безгә аңлашыла. Без бит Рәшит Мулла Галиевичка күнеккән инде. Менә ул без аны аңлыйбыз. Ул безне аңлый дигән кебек. Әйбәт, бик әйбәт яшь булуына карамастан. Юк. Сезнең артистның битендә аның һәр вакытта үзен ролен, образын үзенчә күргән очракларда була. Инде режиссерга алай кирәкми, режиссерга аның үзенең сызыгы бар, шул алып барырга тиеш була. Каршы килмиме? Шуңа күрә дә безгә бирде инде бу әбиләрне. Икенче төрле, бөтенләй икенче төрле булсын өчен. Гомумән спектакль бик үзгәрде Сүнгән йолдызлар. Юк, ул башкачарак. Менә үзгәрми инде ул Кәрим Тинчуринның пьесасы. Менә куелышы башкачарак. Шулай итеп сезнең тамашачыларга тәкъдимнәрегез һәм теләкләрегезне әйтегез дә, шуның белән әңгәмәне сезнең белән төгәлләрбез. 12 апрельдә көтеп калабыз тамашачыларыбызны. Шушында безнең инде әбиләребез килеп чыкканмы, юкмы икән? Алар хөкемендә инде, алар нинди бәя бирәләр. 18 сәгать. Бераз борчылабыз, бераз куркабыз. 18 сәгать 30 минутта башлана. 18 сәгать 30 минутта, Ярар. Җомга көнне рәхим итегез. Әлбәттә инде борчылу ул актерга хас әйбер, әле сәхнәгә образын тудырып, сәхнәгә алып чыккачында әле бер 5, 6, 10 спектакль уйнамыйча актерга хас тынычланмый. Артистның гомере шулай уза инде. Башта роль алам дип, алгач ничек эшлим микән дип, аннан соң ничек тамашачы ничек кабул итәр микән дип, менә шулай итеп уза бит инде артистның гомере. Шулай итеп актер. Ярар, кызлар, сезгә уңышлар, әлбәттә инде спектакльләр уңышлы барып чыгар дип ышанабыз, чөнки Тинчурин театрының үзенең спектакльләре белән тамашачыны җәлеп иткән һәм үзенең театр сәнгатендә үзенең орны бар. Монда әлбәттә сезнең дә өлешегез зур. Кызлар, зур рәхмәт сезгә, исән сау иҗат итегез. Сәхнәдә күрешергә язсын. Шулай булсын. Амин. Спектаклебызга рәхим итегез. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Сезгә дә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт, кызлар. Сау булыгыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, инде безнең тапшыруыбыз үз эшен алга таба дәвам итә.